Матур яз фасылының апрель айында 50 ел элек яқты дөньяга Усть-Кулатка авылында хөрмәтле милләттәшебез Иксанов Ринат Абдулхак улы туган булган. Алтын юбилей тантанасы белән ихластан аны бүген беренчеләрдән булып Газиз әнисе Файля Идрисовна, улы Рамил Абдулхакович, хатыны Эльмира Фәритовна, балалары Юлия һәм Рафаэль, Орск шәһәреннән кодагые Мәрьям Якубовна балалары белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген минем йөрәгем парам, алтындай кадерле улым, абыебыз юбилейлы туган көнен билгеләп үтә. Ул безнең бик сабыр, тыйнак, кадерледән кадерле, туганлык хисен нык кадерләп яшәүче, ата-ана хакын хаклаучы бала. 50 ел элек гаиләбездә көтеп алынган улыбыз туган иде. Ринатыбызны нык көттек дисәк, ялгышмабыз. Ул әтисенә ошап тулайым, аның күчермәсе булып, батыр бала булып үсте кечкенәдән үк. Без анарга сабый вакытта ук зур ышанычлар багладык. Бу ышанычларыбыз Аллага шөкер акланды. Ринатыбыз гомердә дә йөзебезгә кызыллык китермәде. Бик тырыш, бик сабыр егет булып үсте. Улыгайгач үзенең мәхәббәтен, киленебезне табып матур гаилә кырды. Шөкер, үзләрен дә, безне дә бәхетле итеп, оныкларыбыз да дөньяга аваз салды. Гаиләсе күркәм, эше тауга бара. Бүгенге көндә ул Мәскәү шәһәрендә эшләп йөри. Тагын ни кирәк соң бу тормышта? Билгеле, бары әнинең, якыннарыңның тормышыннан канәгать булуы. Улым, котлыйбыз матур юбилеең белән. Киләчәктә дә хатының белән исән сау гына булып, безне бәхетле итеп яшәгез. Син әле бик яшь, алда бик күп яңа ачышлар көтәр сине. Ни теләгәнеңне тормышка ашыр. Улым диеп иртән күзем ачам, балам диеп ятам төннәрен. Арды микән, барысын өлгердеме, ничек үтте димен көннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм, без җыелдык сине котларга. Насип итсен иде баламныкы барсы әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып имин яшә, кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм, синең туган көнең, мин бәхетле алар җиткәнгә. Кадерле абыебыз, гомер юлларың ак бәхеткә уралсын иде. Гаиләңдә тынычлык, иминлек һәм мәхәббәт тантана итсен. Эшеңдә бары уңышлар юлдаш булсын. Без синең белән горурланып яшибез. Абыебыз килеп җитте гомере уртасына. Горурланып яшибез без шат булып барлыгыңа. Юбилейда сиңа теләк эзләдек изгеләрне, уйладык теләп куярга саулыгын, бәхетләрне. Авыл җире егете син, шуннан эшне сөясең. Гаиләң, якыннарың өчен янып, пешеп көясең. Куйган ни бар максатыңа өйрәндең ирешергә. Язсын Раббым 100гә кадәр сау сәламәт яшәргә. Котлы булсын юбилеең, матур үтсен бәйрәмең, кочак булып кабул итсин изге теләк бәйләмен. Хөрмәтле Ринат Абдулхакович, юбилеегыз мөбарәк булсын, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җир дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Каршы алып, дугалар укый башлыйм. Изге Коръән аятләрен ул кайыма багышлыйм. Уймадасын исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улыма дуга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаем улыгынам, юлыңа булсын уңгына. Кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына. Тәүфиклы бул, акыллы бул, диеп сиңа көч бирәм. Үземне дә бит әнием, шулай итеп үстергән. Уймадасын исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улыма дуга теләкләр,
Тилекләр үлгәшеп, гомерең бәхеттә үтәр. Синең бәхетле бул, синең бәхетле бул, миңа гомерләр үтәр. Уймадасың исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улымадыга теләкләр, улымадыга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаеп улыгынам, юлыңа булсын уңгына. Кайларда гына йөрсәң дә, кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына. Синең өчен гомерем буе дугаларда булырман. Кайтуыңны көтә-көтә, кайтуыңны көтә-көтә, гел сагынып торырман. Уймадасың исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улымадыга теләкләр, улымадыга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаеп улыгынам, юлыңа булсын уңгына. Кайларда гына йөрсәң дә, кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына. Кайларда гына йөрсәң дә, кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына. Улыккаем улыгына. Ринат Абдулхак улы Иксановны алтын юбилее көнне җылы теләкләре белән апасы Суфия Абдулхаковна, кызы Динара, кияве Марс, кода-кодагылары белән дә урап аласылары килә. Алар сезне олы җанлы, ышанычлы, нинди генә катлаулы хәлне дә акыллы итеп чишә белүче, һәр вакытта да туганнарына ярдәм итәргә ашкынып торучы, кеше күңелле кардәшләре итеп күрәләр. Менә аларның котлау юллары. Яраткан энебез һәм абыебыз. Еракларда хәзер син бездән булсаң да, күңелебез һаман синең белән. Гомереңнең алтын чорына җиттең. Картаям дип, гомер уртасына җиттем дип бер үк уйлама. Салават Фәтхетдинов та бит 50 яшьлек егетләр турында булай җырлый. Яшьлек үткән инде күптән, безгә акыл утырган. Тик шулай да кызлар күрсәк, йөрәк шайтан кытырган ди. Бу җаннарның һәм күңелләрнең әле һаман 18 яшьлек дәртле чорында булуын аңлата. Якыныбыз безнең. Әйтергә дигәндә, күңелебез теләкләрдән таша. Тик без иң мөһимен саулык сиңа телибез. Чөнки синең бар әйберең дә бар инде шикелле. Кеше күзе тимичә, әше сүзләре рәнҗетмичә, безнең белән бергә мәңге исән имин гомер ит. Алтын белән тиңләп була синең узган гомерне. 50 яшең тулды бүген, бу соң алтын түгелме? Туган җирдән еракларга сиңа сәлам юллыйбыз, килерсең дип өметләнеп табыннарны туклыйбыз. Ир егеткә 50 яшь ул бер ни түгел язмышта. Була тора гомерләрдә шатлык та ул, ялгыш та. Котлы булсын юбилеең, сине сөеп назлыйбыз. Кайнар булган сәламнәрне җырга тереп юллыйбыз. Хөрмәтле Ринат Абдулхакович, якыннарыгыз махсус сезгә дип җыр сайлаганнар, кабул итеп алыгыз.